Явыз уйлар бозык эшләр хәлак итә күңелне, йөрәктәге яман хисләр бик кыскарта гомерне. Гыйбадәттә, изгелектә уздырыйк без көннәрне, дин иман юлына кайтып, чистартыйк күңелләрне. Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, газиз дин кардәшләрем. Пак күңелләр дәресен дәвам итәбез һәм бүгенге дәресебездә Аллаһ теләсә күңелдә булган авырулар, саранлык белән комсызлык турында сөйләшербез. Адам баласы бу тормышта яшәгәндә һәр вакыт нәрсәдер җыя да җыя, аңа гел кирәк. Ләкин сиңа гына түгел, тормышта аңа да кирәк икән, ләкин юк, ул үз насыйбын, үз өлешен ала, ләкин бүлешәсе килми. Ала белә, бирә белми. Аллаһы Тәгалә без кешеләргә бер яктан комсызларча дөнья кууны тыйды. Икенче яктан кулына төшкән малыңны кызганып, саран булуны харам кылды. Саранлык һәм комсызлык. Бу ике сүзнең айырмасы бармы? Гарәп телендә әхлак китапларында гадәттә ике сүз килә. Бухл һәм шух. Бухл сүзен мин үзем саранлык, ягъни скупость дип тәрҗемә иттем. Шух сүзенә күбрәк комсызлык, аш күзлелек, бу дөньяга артык хирыслык, ягъни урысча әйткәндә жадность туры килә. Аларның аермасы нәрсәдә? Ибн Мас'уд, бу сахабаларның да иң галимнәре булган берсе, ул әйтте, үз кулында булганны бирергә теләмәү, ул саранлык була, ә кеше кулындагысына кызыгу, омтылу, ул комсызлык була, диде. Ибн Умар, байлыгын кызганучы, ул комсыз түгел, ул саран дип атала. Әгәр күзе кеше байлыгына төшсә, монсы комсызлык була, диде. Димәк, үзенекен кызганган саран, кешенекенә күз салган, кызыккан комсыз була. Саран булганын кызгана, комсыз булмаганга кызыга. Кеше комсызланып иң элек ала, аннан шул алганы белән бүлешергә саранлана. Димәк, әгәр ике авыру, комсызлык белән саранлыкны алсак, иң элек кеше күңелендә комсызлык авыруы барлыкка килә, аннан соң комсызлыктан саранлык килеп чыга. Комсызлык саранлыкка чакыра. Һәм кем булганы белән кызганмый бүлешә, димәк, ул шушы эчендә утырган комсызлыгына буйсынмаган, аңа каршы чыккан була һәм шул кеше иншалла уңышка ирешә. Аллаһ Тәгалә Хашр сүрәсенең 9-нчы аятында әйтте: "Ва май юқа шухха нафсихи фаулаика хумул муфлихун." Кем үзенең эчендә булган комсызлыгын тыя, ягъни комсызлык бирмәде, ләкин ул бирә, димәк саранланмый, ул иншалла уңышка ирешә. Кешедә комсызлык, саранлык каян килеп чыга? Әлбәттә, адам баласы күбрәк электрим дип комсызлана һәм үзенә күбрәк калсын дип саранлана. Бер яктан караганда, ул үзенә файда тели, яхшылык кыла кебек. Малын күбәйтә, малын саклый, аңа төрле исемнәр тага, иктисад, экономия дип тәҗибәрә. Ләкин асылда ул үзенә күпме зыян сала. Үзен күпме хәерле, файдалы нәрсәләрдән мәхрум итә һәм үз башына күпме хәсрәт җәлеп итә. Кемнедер саранлыгы сәбәпле алдый, кем беләндер арасын үзә, туганыннан ваз кичә һәм башкалар кемнедер рәнҗетә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Вәлә
яхсабанналлазина ябхалуна бима атахумуллаху мин фадли хуа хайран лахум. Аллаһ Тәгаләнең ниғмәтенә ирешеп тә, Аллаһ Тәгалә биргән бит аңа, әлхәмдүлилләh. Соран булган кешеләр, бу соранлыгыбыз үз файдабызга дип уйламасыннар. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Бәл хуа шаррун лахум." Юк, бу алар өчен зур зыян, зур явызлыктыр. Саютаввакуна ма бахилу бихи яумал қияма. Қиямат көнендә менә шушы соранлык белән үзендә җыеп калдырган тиешле закатларын, тиешле садакаларын бирмәүчеләрнең шушы маллары муеннарына уралыр, диде Аллаһ Тәгалә Әл-Гимран сүрәсенең 180-нче аятында. Соран, комсыз кешенең аның тышкы халәте дә, ичке халәте дә бик яман. Һәм сөйкле пәйгамбәребез шушы халәтне аңлату, безгә күрсәтү өчен шундый хикмәтле мисал китерде һәм аларны ике кеше белән чагыштырды. Икесенең дә өстендә тимер көбә, кальчуга, тимер күлмәк һәм икесенең дә куллары күкрәкләренә һәм муеннарына ябышып эштә калган. Юмарт кеше садака биргән сайын аның тимер күлмәге шул кадәр киңәя, шул кадәр озыная, хәтта аяк бармакларын каплый һәм ул барганда җирдән өстерәлеп аның аяк эзләрен сөртеп бара. Менә пәйгамбәребез без күз алдыбызга китерсен өчен шундый нишкәлекләре белән аңлатты. Бу юмарт кешенең халәте. Соран кешенең хәтта башына садака бирү, булган малы белән бүлешү фикере килсә дә, аның тимер күлмәге кулларын шул кадәр кысып тора, киңәйми, һәм аның пәйгамбәребез әйтте, бөҗралары күлмәкнең шул кадәр нык тора. Ул аны киңәйтергә тели дә, ләкин киңәйми. Һәм бу сүзләрне әйткәндә, сөйкле пәйгамбәребез хәтта куллары белән күлмәк изүен тартып күрсәтте. Әлеге хадискә аңлатма буларак зур галимебез Ибн Кайим, Аллаһның рәхмәтендә булсын, шундый сүзләр язды. Соран кеше ничек башкаларга изгелек кылмаса, хәерле эшләрдән мәхрүм булса, аның үзенә дә шул нәрсә кайта. Нәрсә чәчсәң, шуны урасың. Аның күңеле тар була, киңәйми. Ул тормышка шатлана белми, гел кайгыру һәм борчылуда, чөнки җыйган малының эш тиенен югалтса да, ул төннәр буе йоклый алмый, телмерә. Аңа һәр вакыт нәрсәдер җитми, ул гел теләгәненә тиешенчә ирешә алмый, һәм ул чыннан да өстенә тимер күлмәк, кальчуга кигән кебек була. Чөнки куллары эштә калган, аларны чыгарасы килә, җәйләсе, киңәясе килә, ләкин хәрәкәтләнә дә, селкенә дә алмый. Чыгарырга тели, ләкин тимер күлмәк бирми. Менә соран кеше дә шулай. Кай вакыт аның яхшылык кыласы килә, ниндидер изге эшкә өлешен кертәсе килә, садака бирәсе килә, тели, ләкин тимер күлмәк аның соранлыгы аңа ирек бирми. Һәм ул кешенең, ул мискин кешенең йөрәге дә, Ибн Кайим әйтте, тимер кальчуга, тимер күлмәк эчендә киңәя алмый, ачыла алмый. Андый кешенең әлбәттә күңел рәхәте, күңел тынычлыгы була алмый. Комсызлык авыруы ул айрым кешеләрне дә, ул тулы бер халыкларны, милләтләрне, хәтта илләрне һәлак итә торган нәрсә. Сөйкле пәйгамбәребез комсызлыктан сакланыгыз, чөнки комсызлык сезгә кадәр яшәүчеләрне дә һәлак итте. Үзара күпме кан түгешергә, харам тыелган нәрсәләрне хәлал итәргә этәрде, диде. Шуннан да, газиз кардәшләрем, комсызлык арада күпме дошманлыкны арттыра, күпме дуслыкны юкка чыгара, кешеләр арасында күпме кан түгүләр, шушы комсызлыкка, кеше үтерүләр комсызлыкка нигезләнә. Сәбәбе кешегә нәрсәдер җитми. Кемгәдер акча җитми, кемгәдер ризык җитми, кемгәдер алтын, көмеш җитми, кемгәдер нефт, кемгәдер газ җитми, күпме кеше һәлак була, корбан килә. Комсызлык авыруы кешенең Аллаһ Тәгалә биргән акылын, зиһенен үтерә, юкка чыгара. Комсыз кешенең күзләре күрми,
аның колаклары ишетми. Комсыз кеше ул бер нәрсә аңламый. Комсызлык белән агуланган кешеләрнең никадәр куркыныч хәлдә булуларын сөекле пәйгамбәрбез үзенең хадисендә әйтте. Ахыр заман алдыннан Ефрат елгасының суы китәр һәм аның астыннан алтын тау килеп чыгар диде. Кешеләр шушы алтынны алу өчен бөтенесе шул җиргә агылырлар, үзара сугышырга тотынырлар. Нәтиҗәдә һәр 100 кешенең 99-ы үтерелер, берсе генә исән калыр. Ләкин һәр берсе бу әйберне белер, ләкин исән калучысы мин булырмын дип өметләнер диде. Чыннан да комсызлык авыруы менә ничек кешене акылдан яздыра. Күпме кеше белә торып үлемгә бара, ләкин мин үлмим, башкалар үлә дип өметләнә. Саран байлыгымны саклыйм дип тырышса да, саранлык малны арттыру түгел, ул аны бетерә генә. Аллаһ Тәгалә бирүчегә бирә, саранлашып үзендә калдыручыныкын тартып ала. Хадистә килгәнчә, көн сайын иртә белән җир өстенә 2 фәрештә төшә, һәм берсе: "Я Раббым, бирүчегә бирсәң иде" ди, икенчесе: "Я Раббым, үзеңдә саранлык белән калдыручыныкын тартып алсаң иде" дип дуа кыла. Ә фәрештә дуасы һичшиксез кабул була. Мөхәммәд ибн Мункадир, Аллаһның рәхмәтендә булсын, әгәр Аллаһ Тәгалә бер халыкны, бер милләтне, бер илне җәзаларга теләсә, алар өстеннән иң бузык булган кешеләрне җитәкче итеп куяр һәм аларның байлыкларын араларыннан иң саран булганнарына тоттырыр диде. Саранлык, комсызлыкны ничек җиңәргә? Бу хакта 3 кенә киңәш, насихаткә тукталып китик. Беренчесе, Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәләренә ышаныйк, шайтанның куркытуыннан китик әйдә. Аллаһ Тәгалә Коръәндә 100-гә якын урында ризыгыгыз минем кулымда һәм мин сезне үзем ашатам дип вәгъдә итте. Һәм Коръәндә бер генә урында шайтан сезгә фақирлек белән яный, фақирлек белән сезне куркыта дип әйтелә. Ничек инде кеше хак иясе Аллаһ Тәгаләнең 100 вәгъдәсен онытып, ялганчы шайтанның бер вәгъдәсеннән куркып, саранлашып яши. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә бүлешегез, бирегез дип кушкан икән, ул малыбызны һәр заман арттырып торуны да иншалла үз өстенә алды. Икенче насихат ул садака бирү. Мискин мохтаҗларга садака бирү ул көн сайын ниндидер авырудан дару ичеп торган кебек. Әгәр кан алучы кешенең тәненнән яман канын чыгарса, мискин кешенең садакасын алып, аның күңеленнән бер өлеш саранлык, комсызлык авыруын чыгара. Шуңа күрә иң элек мискин кеше байга рәхмәт әйтергә тиеш микән? Әллә инде бай аның шушы авыруын чыгарткан өчен мискингә рәхмәтле булырга тиешме? Әлеге сорауга һәркем җавапны үзе таба. Шулай ук һәр изгелек ул садака булып тора. Шуңа күрә саранлыкны җиңү өчен садаканы акча белән генә бирү дип әйтү ул зур хата. Кемдер акчасын кызганса, кемдер дустына рәхәтләнеп бер елмаюын, көләш йөзен, матур сүзен, бер рәхмәт әйтүен кызгана, кемдер башкаларга сәлам бирергә матур итеп телен жәлләп яши. Сөекле пәйгамбәрбез кешеләрнең иң сараны сәлам бирүдә саран булганы дип әйтте. Өченче насихат ул дуа кылу. Аллаһтан: "И Раббым, мине саранлык, комсызлыктан сакла" дип һәр вакыт дуа кылырга кирәк. Сөекле пәйгамбәрбез: "Я Аллаһ, мине саранлыктан сакла, мине куркаклыктан сакла һәм картлыкның шигенә ирешеп, ягъни бер кемгә кирәк булмаган хәлдә артык картайып яшәүдән мине сакла" дип дуа кыла торган булган. "И Раббым, син юмарт, син юмартларны сөясең. Син юмарт кешенең ашаган ризыгын тәмле, малын бәрәкәтле, тормышын нәтиҗәле итәсең. Юмартларга күңел байлыгы, жан тынычлыгы насыйп итәсең. И Раббым, халыкларыбызны
юмартлык нуры белән зиннәтләсәң иде. И Раббым, син камсыз булган саран кешеләрне яратмыйсың. Безне камсызларча мал җыюдан һәм булган малны сараннарча кычаклап утырудан үзең сакла. Исән, имин булыгыз, юмарт һәм киң күңелле. Дин иман юлына кайтып, чистартыйк күңелләрне.